Cemaat менә безнең горыф-гадәтләр, алар бит ата-бабалардан килгән. Ата-бабалардан килгән. Менә әйтәсе килә, мин шул урыс телендәге чыккан газеттә эшләгән, шәһәр газетында эшләгән чакта, соңдан мин ул анда теге эшләгәндә баш мөхәррир Марҗа ире Мишар егете кызганычка каршы вафат инде, ул зур түрә булган ул монда шәһәрдә. Мин шул тегән белән эшләгән чакта төрле буладыр, әйтешәдер, кырлышадыр. Шунысы мин газеттан киткәч 15 ел узгач, анда 12 ел аның инде идарә астында эшләдем инде. Шунасын киләдер, миңа ул теге кышкыра, теге саркатибына: "Галя, чай давай неси" дип. Тегесе чай куеп чай эчертәдер. Белә инде татарның килне булгач инде ул. Хатта ул әйтәм, берәүнең туган көне булса, без шунда утырабыз, эштә аракы нәрсә юк инде. Миңа әйтә, укып җибәр әле Коръән ди. Беләсезме, урыс анда бездә ничә 17 кешеме редакциядә, 15 кешеме, шуның 2-3 татар ни барса, шунда карамастан ул менә укып җибәр әле Коръәнне, шулай ди. Әйтә, хатта бер Казаннан кайттык, журналистларның җыелышыннан, анда да укыттыра кушты, юлда укырга дип. Шуны әйтәсе килә. Өенә барып чыксаң, ул эштә сиңа хәзердә исән әле ул. Эштә ул усалланып сине башыңны ашый, акыра-бакыра кайсы вакытта. Әйтәсең, кырлашырсың. Ул тәкәбберләнә, өенә барсаң, ул сиңа чәйләр эчертеп, кунак итеп, тәмле нәрсәләр, ризыклар биреп, ашатып, чыгарып җибәрә. Менә әйтәсем килә. Ул чөнки ул теге инде кияүгә чыккач, татарга кемнең чанасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың ди, кемнең арбасына утырасыңмы. Ул инде шул теге татарларның килене булгач инде, ул бит килен йөришкәч бераз аңлаган инде, менә татарда шул чәй эчертергә тиеш дип. Нәрсәдән сөйлим, җәмәгать? Менә утырдым да яңа бер видео куйган идем. Элек мин әллә 15 елны, әллә 16 елны bir cumhuriyette bulgan imidi, әйтмим, хәзер яратмаслар. Вот, шунда. И шунда татарлар белән очрашу булды. Ул да узып барганда шул бардык инде без анда, шул якка саяхат кылдык инде. Мин шунда без урнашкан җирдә, авылда, зур бер авыл, шунда ничә мең кеше тора. Шунда берсе Кавказ адәме бер лезгин мине әйдә дип алып китте, нигә? Өенә кунак итәргә. Шунда китеп барганда, монда ди берничә татар яши иде, кертте, шунда берсенә таныштырды. Мин аны сөйләшкәнне язып алдым да, интернетка куйсам, миңа имеш бәйләнәләр, ник анда ди музыка куйдың, нәрсә дип бәйләнә. Берсе дә сорау бирми. Син Ирактан килгән, Татарстаннан килгән татар, алар да анда Татарстаннан вакытында килгәннәр. Чәй эчерттеләрме дип, берсе дә кызыксынмый. Менә музыка инде яри ул. Икенче тапкыр инде тырышырбыз музыкасыз. Шуны әйтәсе килә. Аны чагыштырып карасаң, җәмәгать. Менә әйтәм бит, танымган кеше анда бар, Боря Лезгин дигәнме, нәрсә дигән, тагы атаган шундый лезгин кунакка чакырды дип. Ул хатта әйтә, без ди монда ди албанский царство булды ди, без ди мусулман түгел, без православный ди. Шулардан калдык ди, ул вакытта ди православный, безне көчләп ди мусулман иттеләр. Шул карамастан ул бер 80-га килгәнме, 75-80 яшьтә шул бабай килеп мине күреп, әйдә дип алып китте, кунак итеп мине ризыкландыр төрле нәрсәләр белән. Анда хатта мин видеода төшердем йортында. Шунасын бүләкләр биреп җибәрде. Әйтәсем килә, без аны инде шунда диңгезгә дә барып чыгыйк дигәник. Диңгез буенда йөреп, җил булгач инде давыланда дулкынланып торгач диңгез, инде кире борылып кайтып киләбез. Хатта мин ала күргәч, алар телендә шундагы төп халык, тамыр җибәргән шул төп халык, шуларга инде алар телендә өндәшеп, мин сезне әйтәм, Татарстаннан сәлам сезгә, безне кардәшләрне күрүгә мин бик шат дисәм, алар шул якын телдә алар кил ди чәй эчәргә ди, әйдә ди, туган ди, кил ди чәй эчәргә ди. Менә шуны әйтәсе килә. Ул бит менә
әни мәрхүм әйтәдер, буғын чүк китмей, ичмасам шунда. Ник менә бездә шул биткән татар халкында әллә шул менә кунакчылык. Кемдер әйтер, үзең ничек? Үзем шундый менә, мәсәлән, мин монда сабантуй булдымы, нәрсә булдымы, ничә кызлар килгән, хатта алар авылда кызлар. Мин алар квартирамда, фатирымда идәнгә җәйлеп яттылар да, шунасын чыгып киттеләр. Алар хәзер теге урысча әйтмешләр, ни слуху, ни духу. Ничә кеше бушлай кунып чыкты. Мәсәлән, хатта монда җәмгыятьләрнең җитәкчеләр җыйналган, милли җәмгыятьләрнең. Хатта мин аны бер казак рәисен ни чакырттым да шунда. Анарга әйтәм, тары талкан да тәкъдим иттем, аларның яраткан ризыгы казак халкының. Ул никтер яратмаданды, бәлки белмим, өметләре бүтән булганмы, фикерләр аны шуңа күрә әйтәсе килә. Безнең әни мәрхүм мәсәлән, ул һәр чакта да үткән кунакны без менә урамнан әйтәдер, урысча сөйләдем анда. Бала чакта әти мәрхүм бер кинога җибәрә, атнасында икенчегә җибәрми. Мин качып барам. Кайткач урышыр дип, мин аны куркып торам. Шуңа күрә урамда кайтып киләм. Анда сөйләдем инде, аучы я балыкчылар шәһәрдән, Оренбург шәһәреннән килгәннәр, безне ерак авылга. Урысмы, нинди милләте карап та тормыйбыз. Ул анда балалар янында сөйләдем инде. Кая кунырга белми, чөнки көз көне салкын, мен аларны әйдә безгә дип, әти мәрхүм сөйләшергә ярата. Шул сөйләшеп, мине урышмый да, шулай күңеләшеп сөйләшә ул. Хатта шуны әйтәсе килә. Гел әни мәрхүм кунак итәдер, узган казакларны мен әйтәм, әни мәрхүм кушты теге нигә мастерскойга ди, абыйңа бар да ди, токырга бер запчасть ясап бирсен. Мен әйтәм, алар безгә туганмы? Юк ди, әник мен әйтәм. Ул ди, biz алар кунак итәсең, тегене моны кунырга аларга калдырдың аларны. Әни мәрхүм әйтә, балам монда мен де кабул иттем ди, мені балаларымны бүтән җирдә кунак итерләр ди. Таджикистанда булдым, әйттем бит, Сабантуйда булдым, мәсәлән, татарлар. Рәхмәт алар таныштым, телефонларын, адресларын бирдем. Мен 2 атна торганды командировкада, бердә шул отельләрдә дә кунмадым. Шул татарда я берәвендә, я икенчесендә, ишенә кунып йөрдем, мен әйтәсе килә. Шәй, әллә нәрсә кирәкми? Шәй хөрмәте. Әллә нәрсә кирәкми, ул ерактан килгән. Татар халкында әйтәләр, кунак Аллаһ Тәгалә тарафыннан дигән. Ул ачык йөз белән бер чашка чәй салып бирсә, кешегә ул нәрсә бернә ярлыга әйләнәме шул кеше менә? Ул бит Аллаһ Тәгалә ди, юлга чыккан Мусафир ди, мисафир юлга чыккан. Алар юлга чыкканнарның ди дугасын иң беренче кабул итә ди. Барды кеше ерак җирләргә, аны кабул иттеләр, чәй эчертеп җибәрделәр, яхшы сүзләр әйтеп. Ул дуга кыла Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә нарга гел ярдәм итеп тора. Ничә тапкыр күрдем менә шул, кая барасың чит илләргә. Анда ничектер юл ачылып тора һәр кайчанда. Хәзерге вакытта әйтерләр инде шәһәр икенче төрле инде. Әйе, шәһәр икенче төрле. Ул бер ана чайхана я кафега кертә, бер чашка чәй ишертә, сорашта имеш. Теләнарга уңышлы юллар тегеләй булай, шулай исәң дә була. Ул өеңә яри йөртсә, авыл кешесе бит инде нәрсәсе бар менә авыл кешесе. Авыл кешесе бит гади яши, анда йортына җәй көнне кунаклар йөри. Йортына чыгарып бер шул нәрсә инде безә бер касса чәй диләр. Нәрсә шул, мәсәлән. Безнең әни мәрхүм рөхшат булсын, ун бала үстереп, кемне генә кунак итмидер. Үткән сүткәннәрне, хатта урамнан тотып әллә китеп барган ял итеп торсалар, шунда кая баш ватып кертә ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне кайтарып тора. Урысча әйтмешле ответка. Кая бармасаң, я Төркиягә, я мәсәлән, Молдова, Гагаузига, я Казахстанга, я Таджикистанга, Татарстаннан икәнен белсәләр, ачык йөз белән каршы алалар. Менә КамАЗ төзелгән чорда сөйлиләр, хатта безне авылда тордык, әбиләр, алар бит туган шикелле кабул итәләр безне ди. КамАЗ төзүчеләр. Бүтән милләт вәкиле булса да, җәмәгать Мусафирның дугасына лаек булыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.